Тауған ауылыма спорт. Спорт в родное село. Проекты Башқұртстанда тұрмышқа ашырыла келе. Оның үзінселіктерін студия бұл қонағы Спартак физкультура спорт ұйышмағының Башқұртстан Советі рейсі Фуат Даминдаров мен барлавет. Хайырлы ерте, Фуат Сәлімұлы. Хайырлы ерте, хау Спорт тегес физкульт сәлем теп башлайық әңгәмәне. Һәм дә инде бик шәп проект башланган һәм ошо проекттың үзенчәлектәре турында һөйләп китәле. Ысынлыкта бұл проект бик шәп, чөнки быелгы елда мына әдерәк кенә теге тарихка төшеп киткәндә 2023 елда Башкортстан башлыгы фонды грантында конкурсын еңеп, безнең республикадагы үз районда, үз авылда уже спорт майдансыктарын төдөнүк. Ул Бөрьян районы Әбделмәмбәт авылы, Елай районы Матрай авылы һәм Сакмагыш районы Аблай авылы. Бұл ауылдарда бүгінгі күнде спорт майдансықтары бар, алар күнекмелер, үткәреләр, ел әйленһенә алар қышқы волейбол, пионербол, яҙын, көдөн спорт майдансық мәмінәлі әйтіп өтмәнем. Ең мөһиме буш тормаһын. Буш тормаһын. Спорт майдансық үҙе бар мына теге ГТО бирегә яраклы шул бөтен теге хорадарға яуап биргән шундай матур майдансық һәм дә волейбол площадка. Мен шуны әйтеп өтмәнем, шуға волейбол, пионербол уйнайдар дип алып киттем дә. Шулай мына быелгы елда 2024 елда тагыла шундай бәхет тиде шул грантты еңеүгә. Грантты еңеүгә һәм дә безнең үз авыл, үз район хайлап алынды һәм уларда мына безнең 1 июльдән кисәгә дип әйтәйек, старт алды инде. Безнең шул проектты тормышка ашыру процессы китте. Һәм ошо әйтеп үтелгән райондар шундай бәхеткә ия булган, чөнки һәр районда ла спорт майдансыктары юк. Һәм уларда һәр нисек хайлап алаһыгыз? Ниндидер мөгаен кагыйдәләр бардыр? Был спорт менә был безнең Бөрьян районында асу тантанаһында Әбделмәмбәт авылы. Ысын әйткәндә, әдерәк ошо Әбделмәмбәт авылына туктап китергә, мин улында барып шул спорт майдансыгын аскан вакытта да кешеләр менән, балалар менән аралашканда, ана балалар турлы бәләкәй генә. Минем уйлавымча, бул Әбделмәмбәт авылында улар туугандан алып спорт менән шөгыльләнә. Онда кызлар да хатта гир күтәрә. Гир күтәрә. Улар турникта ниндәй генә нидер эшләмәй. Минең итем китеп, насылап та ул анда быны видео язма булырга тиешендә. Монда ит китерлек хәл. Менә бул безнең волейбольный клуб Уралдан теге фарм клуб дип әйтәйекме, теге Бөркеттең егетләре анда мастер-класс күрһәтте, шулай итеп матур итеп. Бул ниме белән гыйбарәт? Асылында бүгенге көндә иң тәүсиратта булырга тиеш ул критерий отбора дип әйтәйек, район үдәкләреннән ераграк булган. Теге төпкүлрәк авыл тиһәк тә яңгыш хата булмас. Чөнки ысынлап та ул район үҙәгенең үҙендә кемдер якын гына булһа барып та итергә мөмкинчелек бар, калларга якын булганда мөмкинчелек бар. Менә авылдарда ундай мөмкинчелектәр юк. Ысынлап та менә бүгенге көндә бул спорт майдансыклары безнең физкультура укытучыларына зур ярдәмчы булып тора. Без шуга хатта эшкә дәрт өстәй дип әйтергә була. Дәрт өстәй, менә ысынлап та без уныга игътибар итмәйбез, чөнки менә күз алдына китергәндә менә биология, география фәннәре предметына ингәндә, әгәр дә мәгәр кабинет буш булһа, кызыгы юк, шулай бит. Глобус юк икән, биологиялык макеттар юк икән, кызыгы юк. Шулык физкультура дәресендә лә, әгәр дә мәгәр шуны майдансыктар, инвентарь, оборудование булһа, балаларның спортка ялеп итүе еңелрәк булачак. Мына шул юктан да без ошо әйтеп теге төпкөл авылдарда, төпкөл дип әйтүе дөрес түгел. Мына шундай авылдарда эшләп, безнең битендә менә бүтән спорт майдансыклар улар мәктәп территориясының исендә, чөнки ул көне буена буш тормаган өчен спорт физкультура дәресләрен үткәрергә ярдәм итә, булышлык итә. Шулай итеп без карап дигәндәй, һәм дә менә төп идея бында нимәле? Менә туган авылыма спорт дигәндән төп идеяһы бында был идеяны безгә кертте дип әйтәк тә, менә безнең республикала зур адымдар менән килә бит инде әлеге вакытта проект Атайсал дигән. Шул Атайсалдың атаһы тиһәк тә теге яңашматмын Гиндулин Фәрит Хөрмәтулловичтың ул шундайрак идея менән, идея уныгы автор булып сыкты Кислицына Елена Юрьевна, безнең Спартак ямгырат оешмаһы без реализатор дип әйтәйек. Ошо барыбер үзенә күрә Атайсал проектының бер производная тиһәндә мин яңашматым.
Сапта әле мына фотоларына қарап отырабыз. Ейге фотоларды көрсек, қышқы фотоларында ла халық волейбол ойнай. Оллары бар, балалар ғана түгел, олар да ойнайдар. Һәм көбірәге Бүриян районының фотолар. Бұны менің үшін шатландыра. Башқа райондар менен сыққаз ошондай майдан сықтар булдыргас халықтан инде фикирдер эштирге туура келди. Башқа район вакилдери сыгып бизге эле ошо проектти индиргиде тийгизтер болдуму? Әлбетте, көп райондар менен аралашырга туура келе. Шул мына бүгүнкү күндө мен Әбелдер якташтар оюшма рейси боларак теге экинчи район вакилдери менен көп аралашабыз. Алар эйде фуат биздин районго ала, биздин авылга ала иштейик деп көптөр айтты. Хаттар жаздылар, но быйылгы жылда биз барыгын да алып иштеге келе, чүнки биздин адырак теге мында битинде бир жактан бюджет та бар, гранттын нене кирип кына иштерге тийгендей. Шуга быйылгы жылда 24-жылда биздин хәзер проектты біз Әбейли районы, Әбейли ауылында, һәм Күгәрсен районы Хатлык ауылында, Сақмағаш районы Яңа Балтас ауылында. Быйыл проект шул ауылдарда барлыққа келе алла берһә. Біздің мына бүгінгі күндә әудім іштер бара, бүтін договордар төзілген, спорт площадкалар, шул біздің ұшы Башқұртстан Республикасында эшләнән Билерит районында Сәрмен авылында алар июльдән урталарына әзер була дип тә әйттеләр, ант иттеләр. Шулай итеп, беренче сентябрьдә балалар килүгә Алла буйрса, спорт майданчыгы буласы. Әйе, шулай итеп, шуга ышанып калабыз, шуга без барабыз. Безнең максат шул. Иң мөһиме, саңланып тормаган эшләһен, кешеләр спортка ылыкһын дигән теләктәр һәм шулай ук быел Башкортостанда Россия спорт державаһы 12-нче халыкара форумында һәм был безгә ниндәй мөмкинлекләр бирә? Әле мына һәргә бунда эфирга инер алдыннан гына теге телевизордан карап утыр, яңгытарда карап утырганда, безнең башлык Ради Фәридович әйтмешләй, асыллап та бул югары баха безнең республика өчен, шул ук спорт политика өчен һәм дә ошо нимә белән гыйбрәт дип әйтерник. Ул асыллап та безнең республикага шул октябрь айында төрле билдәле спортчылар, билдәле шәхестәр спорт өлкәһендә күптәр киләләр. Бүтән бу халыкара битендә спорт шундай форумы. Һәм дә ошо секторда бездә күпме зур спорт майданчыклары асыла. Спортна көрәш, фехтование залы, шуның күктәге зур мәртәбәле безнең республикага бул алып килә дигән дә яңлышмакбыз. Ысынлап та безнең спортка караш үзгәрде, спортка караш бик яхшы бара. Һәм дә менә ошо спортка караш заманса бара. Заманса бара, шуга ошо форум үтү безнең ул тәҗрибәле һәм мәртәбәле дип әйтәләр. Һәм шундый форумнарда гадәттә башка республика вәкилләре менән аралашканда төп мәсьәлә, ниндидер төп проблемалар бармы? Охшаш. Уларда ла бездә лә берәй. Әлбәттә без бит инде бер Рәсәйдә яшәйбез. Бер Рәсәйдә яшәйбез. Ул теге бүгенге көндә әлбәттә төп проблема булып теге безнең сикләтү шулдыр дип уйлыйм. Чөнки теге спортчылар бит инде гомер буе әдәлләнә, инде халыкара шундай зур ярыштарга теге уларды индермәү, шуның тоже бер зур проблемалар дип уйлыйм бер яктан. Икенче яктан бу бер-берегез белән тәҗрибә белән теге бүлешү майданчыгы бик яхшы. Шунда бер-ике хүз менән дә менә кәңәш итеп китүе, улар бездә күреп менә ниндәйрәк мөнәсәбәтләр, без алар белән һөйләшеп, улар менә ошында ошай дип әйтәгез. Кем белә, ошо менә авылыма спорт дигән проектта да башка ердә эшләргә дип кайтып киткәндәрдер. Бәлки. Злапта. Һәм дә инде ГТО нормалар хакында һөйләшәйек. Кайһы бер оешма, учреждение вәкилләре тапшырып килә. Тотыш республика халкын ошо ГТО нормаларын бирергә касан әйдәйсәк. Ысынлап та бул бик зур безнең спорттың өлеше. Ысынлап та менә яңарак кына Нефтекама калаһында безнең фестиваль узды. Һәм дә ысынлап та ул ГТО бүгенге көндә яйлап кына безнең бүтән халыкты ялеп итеп килә. Минем әлеге вакытта теге сер түгел спорт министрлыгы конкурс объявлять иткән, онда төрле менә ысынлап та бул нигә ГТОны тапшыру өчен бүтән яктан менә безнең шул әлеге вакытта ошо спорт майданчыклары булышлык итә. Һәм дә менә региональный оператор дип әйтәйек, улар бүгенге көндә зур әүдем эш апара. Бүтән халык, мин
Минең исәпләү буенча мына теге ошо сентябрьдән бөтәһе лә тапшыра башлар дип ышанам мин. Чөнки республиканский центр тестирования ул үҙен эшен алып барырга башларга тейеш, ошо август айында шуга күрә был эш дәвам итәсәк. Ашы ГТО нормаларын тапшыру дигәндә, улар спорт өлкәһендә эшләгән кешеләргә генә калган, әллә башка кешеләр дә барып ошо нормалар Барыла, менә минең касанарак кына бер мәгълүмат ишетеп калгайнык теге хәзер икенче өлкәлә булган шулык медицина тигәндә медициналарга шул телевидение, мәсәлән, без бер касан безгә әйтәсәктәр ГТО барып тапшырырга. Әйе, ул халыкты нисек итеп нитергә була, менә мотивировать итәргә була. Медицина өлкәдән сыгып әйткәндә, аларга менә тиздән, быел микән, киләһе ел микән белмәйм, әмма ләкин премия бирәсәктәр. Кемдер ГТО нормаһына тапшыра, теге нигә алтын, бакыр, теге сереброга, шундай мәгълүмат бар. Кемдер дә бу премия тигәс. Икенче организацияларда бар бит ул унда. Эснапта Газпром, нимәкә Роснефть, аларда шундай бар. Менә әгәр һинең медалга тапшырдың икән, һинең төп бурыс, теге премия, шундый матди яктан поддержка бар. ГТО нормалар дигәндәй, нимәләр эшләргә кирәк? Югрәһең битен. Анда бит һәрбер нидән яшьтең үзенең тегене баткысы бар. Баткысы бар. Әйе, менә мәсәлән, һезгә ничә яшь? 22. 22 яшь. Менә 22 яшькә һезгә талапсан булган шул баткысты һез үтәргә тиеш егет. Анда хәзерге вакытта мин хәтеремдә юк, анда күпме 2 сакрым югрәгенме, анда отжимание эшләү, перекладина, анда авыр түгел. Анда иң минималь булган кеше эшләй алгандай шундай норматив куелган, шуга теге монда теге югары спортты итү монда кирәге юк. Барып һез спортман, футбол матчы уйныйгыз, волейбол уйныйгыз, бирегезгә ышанам. Бик шатмын ышанганыгызга. Затта бик шәп проекттар алып барагыз һәм дә инде артабында һезгә эшегездә тик уңышлар гына ялгаш булган. Без спорт белән бергә һәм рәхмәт килгәнегез өчен.